Xayrı yol kişileri dostlar, tradisiyalarga to'g'ri qolib, tavlikning әлеге saatinde TMTV kanalında sizni selamlayman, men Ranil Nuriyev. Bugün 23 aprel günü avtorlar günü belgilab o'tiladi. Şulungaydan men rezidentlarimiz bilan avtorlik huquqlari ham ijod temasini aralashirga bo'ldim. Hozir sizga da ularning fikrlarini yetkazam. Barchangizga qo'ynar salamlar yo'llab, topshiruvimizni boshlarga ruxsat etingiz. Ketdik. Avtorlar turunda söylersek de ne kızganış biz bugün avtor başqaruvchi Tatar estradasında hit bo'lgan jırlar ijod etuvchi Laysam Mahmudova bilan sog' bo'lashamiz. Lekin ma'nali, dardli jırlari bilan onu qabat birida muzikal buyuklikda kutib qolamiz. Tishlaringga kirsam ashulama, bek sog'indim seni jonim desam, qishog'ima olib seni qabat, qo'ynar hislar bilan bir o'psam. Tishlaringga kirsam ashulama, men bek seni jonim bek sog'inam, o'zgalarga yurak unta olmay, suyuqlarinda men yonam. Oh, tishlaringga kirsam ashulama, men bek seni jonim bek sog'inam, o'zgalarga yurak unta olmay, suyuqlarimda men yonam. Birisi bilan sog' bo'lashqach, ikkinchisin qishoq jayib qarshi olib. Alqishlar do'stlar, ekranlarda muzikal buyuklik hit paradining premyerasi. Dünyalar bula ol yanda qalganlarına azap, yanda bulgan suyuklingni hurmat etib yarat. Dünyalar bula ol yanda qalganlarına azap, yanda bulgan suyuklingni hurmat etib yarat. Oq qorani o'ng'asini ayira bilish kerak, bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Oq qorani o'ng'asini ayira bilish kerak, bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Soq odamlar bilan otla kelishak degan yo'lga, bor odamlarda ayrila o'ng'a bo'lmasa so'lga. Soq odamlar bilan otla kelishak degan yo'lga, bor odamlarda ayrila o'ng'a bo'lmasa so'lga. Oq qorani o'ng'asini ayira bilish kerak, bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Oq qorani o'ng'asini ayira bilish kerak, bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Yolg'ishular, sataşular bula barsa da, eylenmesin yolg'ishular yuraklar yarasına. Yolg'ishular, sataşular bula barsa da, eylenmesin yolg'ishular yuraklar yarasına. Qarada o'ng'asini ayira bilish kerak, bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Qarani o'ng'asini ayira bilish kerak, bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Qarani o'ng'asini ayira bilish kerak, bu turmushda baxtlilar bo'lsinlar edi ko'proq. Qarani
Халида Бигичева фикеренчә, җырчы ул шагыйр һәм композиторларның уй-фикерләрен халыкка матур итеп җиткерә белүче шәхес. Билгеле, башкаручы да җырга үзеннән өлеш кертә, ләкин авторлар булмаса, җыр аша шатланып та, моңсуланып та утыра алмас идек дип белдерде Халида ханым. Бүген ул 9нчы урында. Астында таллар бар, талыда яфрак миндә сагыну, сездән инде хәлләр бар. Талыда яфрак миндә сагыну, сездән инде хәлләр бар. Düşə ulaqqa, sağınularım əydir idim, Jilidə ismi uyaqqa. Sağınularım əydir idim, Jilidə ismi uyaqqa. Üskəni qorxunarat, qarala var qayrılarım, cırlasam şuma qarab. Qarala var qayrılarım, cırlasam şuma qarab. Almalar üzəridimlə, bağlar var. Yanıma bu yürekkeyim, sağınuğa tüzer idim. Yanıma bu yürekkeyim, sağınuğa tüzer idim. Salkın düşme buylarında atlılar içirsen idi. Tuğan üsken illerinde ömür geçirsen idi. Tuğan üsken illerinde ömür geçirsen idi. Bizde büyük dağlar barla, dağ sırtında tallar var. Talada yaprak minde sağını, sizden indi eller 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 var. Нәркиз Зиннатуллинның бердә шигырь язып караганы юк, ә менә көйләр иҗат иткәне бар. Күңелдәге моңны кая куярга белмәсәм, баянда уйныйм һәм иҗат итәм дип белдерде Нәркиз. Минем шатлыгым җыры белән Нәркиз Зиннатуллин бүген 8нче урында. Yüreğimdesin, gel bu şatlığım bir tıgım. Akkuş gülün hatırlatalar, matur gözlerin kırpıgım. Kırsın makabetim sinigine, Allah ister ortak tugilme. Min avalmin sinden gözümde, yuvatsın kar minin tümene.
yüzlerin, sen benim yaktı kıyaşım. Birge bulduk biz bu dünyada, bul sen bana gel yoldaşım. Kırsiz mehabetim senigine, ılık hisler ortak tugilme. Men alal men senden ko'zimni, yuvan zinhar mening ko'nglimni. Yüreklerde parılap dipsin, şehit yat gözler kağılmasın. Sine minnen bir kimlerde ayırmasın. Kırsiz mehabetim senigine, ılık hisler ortak tugilme. Men alal men senden ko'zimni, yuvan zinhar mening ko'nglimni. Kırsiz mehabetim senigine, ılık hisler ortak tugilme. Men alal men senden ko'zimni, zinhar mening ko'nglimni. Men alal men senden ko'zimni, yuvan zinhar mening ko'nglimni. Yuvan zinhar mening ko'nglimni. Лиана Хисматуллинның шигырьләр иҗат иткәне бар, ләкин аларга көйләр язганы юк. Әмма Лиана киләчәккә өмет белән карый. Зур сәхнәгә чыгып, үзем иҗат иткән җырны башкарырмын бәлки ди ул. Җырчы мөмкинчелеге булганда сәхнәдә җыр авторларын әйтергә тырыша. Үзе ул Ләйлә Дәүләтова, Венера Мәхмүтова һәм Гөлфия Шакирова иҗатын бик ярата. Оя кырган тыныштырмышын, мәхәббәттән сулмас чәчкә үреп, бәхетләргә юрап язмышын. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да башка яр белән, дулкыннардан ана саклап калган. Үз канаты белән бәпкәсен, нәүмиз булып ятим калган бәпкәш, язмышына күнми нишләсен. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да аккош каерылып, китеп барды башка яр белән. Узгач күл өстенә аккош, карый микән һаман каерылып, җан ярасы булган аккошларын оныталды микән аерылып. Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен караусыман сукты ят берәү, караса да аккош каерылып, китеп барды башка яр белән.
Kuş yolların jimirmegiz Көз яшьләре төшәр бәпкәнең Берәүләрне бәхетсезләр итеп Үз бәхете булмас кешенең Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен Карау сыман сукты яд берәү Караса да ак кош каерылып Китеп барды башка яр белән Мәхәббәтнең гүзәл чәчкәләрен Карау сыман сукты яд берәү Караса да ак кош каерылып Китеп барды башка яр белән Асу Азат Фазыевларның берсенең дә шигырь язып караганы юк. Алар фикеренчә шигырь язар өчен зур талант булу зарур. Шуңа күрә дә андый сәләтле булган кешеләргә алар сокланып карый. Ә һәр даим хезмәттәшлек иткән авторлары Гөлфия Шакирова, Венера Мәхмүтова, Анна Попова. Асу һәм Азат Фазыевлар бүген 6-нчы урында. Хәтерсез. Мәтрүшкә салырга онытканмын икән. Каршы, картайдың шул инде. Бар иде бит синең дә ут кебек матур чакларың, Табигатны һәр көнедә җылы аяз тыйыла Күңел кояшы әгәрдә сүрелмәгән вакытса Уф, табими, табими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, табими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Күккә очкан тургайларны Сагынып нигә еларга Янда сандугачлар сайрый Күңелне юатырга Яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, табими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Son selamet Şul zor байлык дөньяда Ник бейеми юлдырыйк бей Кештер барда жаннарда Уф, табими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, табими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә Уф, табими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Кадер кирәк белергә Уф, табими, яшәргә дә яшәргә Гомерләр тик бер бирелә Гөрләп кирәк яшәргә
kirek yaşarga. Бүгін музыкаль бейікліктің 5-ші басқышында легендар жыршыларыбыздың бірсі Хәния Фәрхи. Өзігіз дә біләсіздер, Хәния ханым һәр жыр алдынан яки жырлап тоқтағаш, аның авторлары белән таныштыра. Алай гына да түгел, еш кына ул алар белән ничек танышуын һәм әлеге жыр ничек барлыкка килүен дә сөйли. Бу минем аларга булган хөрмәтем билгесе һәм аларның һәр кайсылында мин баш иям дип елмайды Хәния ханым.
Бүгін музыкаль бейіклікнің 4-ші басқышында Гүлназ Сираев орнашқан. Жыршы яшөсмер шақтан берілі шиғырлар язғалы. Алайғына да түгіл, аның 4-1 жыры да бар екен. Ләкин оларны әліге тамашашыға көрсетмей. Жыршы сірлігіне вақыты жеткеш ишеттерсіз әлі деп елмайды. Достар, вақыты жеткеш музыкаль бейіклік парадында да көрербіз. Шешке бирейдің, сүйен дейіп хатлар язайдың. Қазір не күзгердің, қайда өғдәлерің, матур сөзлер сөйлеп ерулерің. Күнде, күнде, йоқламын бір түнде, неге сенен yok бір қабірде. Сүйу қаты күтім, түзімсіз, неге язмайсың бір SMS. Şaklarını sezmey qalaydık taң atqаны. Vaqt uzgan sayan şashga qiya tajın, әллә инде unuttың мин барын. Күнде, күнде йоқламын бір түнде, неге сенден yok бір хабәрдә. Сөю хаты күтем түземсіз, неге язмайсың бір SMS. Yoklamın bir tünde, nege senden yok bir haberde. Suyu hattı kütem düzemsiz, nege yazmışsın bir SMS. Yaz әлі yaz миңа, оқырмын тыңғына, Йөрәк жауап көтә салмақ қына. Тик болсын сүзләрен, шын көңіл хисләрен, Сағынып көтәм ұшырашу мезгілін. Күнде, күнде, йоқламын бір түнде, неге сенен yok бір хабәрдә. Сөю хаты күтем түземсіз, неге язмайсың бір SMS. Күнде, күнде, йоқламын бір түнде, неге сенен yok бір хабәрдә. Сөю хаты күтем түземсіз, неге язмайсың бір SMS. Сөю хаты күтем түземсіз, неге язмайсың бір SMS. Неге язмайсың бір SMS. Ризат Хамзинера Рамазановларға шиғырлар тәқдим етушілер көп. Жырның сүзләрін сайлағанда мәғнәсіне ихтибар етәбіз. Тамашашыларға іштәліклі жырлар ғына тәқдим етірге тырышабыз дейді. Ә сәхнәдә алар жыр авторларын әйтмей қалдырмай. Кіші қызметін бәйәли білерге керек ди жыршылар. Нәрсәші біз егіттер бүгін? Клубта биклен.
кіріп ятасы болар. Ерте күту, ерте баштан тұрасы ардырды. Не, Зинера қойтқан бет? Қойсы Зинера? Ғазим Мабыр қызы, жүршіға оқу қозанда. Ерте қатырлайым яны? Николап собайында отыра. Гитарың олда кеттік. Сан кеттік? Илхам килсә шигырьләр иҗат итәм дип сөйләде Дилия Әхмәтшина. Җырчының балачакта хәтта газеталарга да иҗат җимешләрен җибәргәне булган. Дилиянең татарча, русча, хәтта инглиз телендә дә шигырьләр иҗат иткәне бар. Тагын шунысы кызык, Дилиянең җыр авторлары арасында әтисе дә бар икән. Бүген Дилия Әхмәтшина 2нче урында. Татлы хисләр бизәделәр көннәремне, син кабыздың күптән сүнгән шәмнәрне. Без бергә мәңгегә, син һәм
Диана Тажетдинова үзендә андый сәләт булмавын белдерде. Аның көйдә, шигырьдә иҗат итеп караганы юк. Ә мондый сәләте булган кешеләргә ул сокланып карый. Каушаудан онытылып китсәм, һәр вакытта да авторларны искә алам дип сөйләде җырчы. Форсаттан файдаланып, Диана үзенең даими авторлары Гөлсем Набиуллина һәм Мөҗәһит Әхмәтҗановларга зур рәхмәтләрен җиткерде. Абсолют лидер исеменә лаек булган бүген хит парадыбызда беренчелекне яулаган Диана Тажетдинова сезнең экраннарда карыйбыз. Диана. Нишләргә? Кирегез. Синең җырлар кешеләр өчен. Ә син кинесен клубка кебек халыкка якынрак буларга кирәк. Исәмесез Фанис Фернандович. Менә таныш бул. Муде, как тебе? Мударис. Да, Мударис. Ул режиссер. Барыгыз авылга и нормально киен. Фанис Фердинандович әйтә бит. Гафу ит, режиссер. Мин бит мин булмыйм, үземнең яраткан күлмәгемне кимәсәм. Ничек инде авылда шундый күлмәктә йөрергә ярамый? Кем инде клипны хәзер шулай төшерә? Селфи? Менә шунсы хәзер модны. Үзеңне дә ник белмисең син, күзләремнән күрмисең син, юригеңә дип булса да төшемә кермисең син. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылык әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылык әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле. Хыялымда сине йөртәм, кирәк түгел миңа бүтән, канатланып йөрим күптән, көнне-төнне сине көтәм. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылык әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылык әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле. Вот это я понимаю, современный подход. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылык әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле. Мәхәббәт күперләреннән парлаша батылык әле, сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле. Сөюдән сүндермичә гомергә саклык әле, гомергә саклык әле.
Шуның белән музыкаль бейеклек хит парады ахырына да якынлашты, дуслар. Киләсе атнада шушы ук вакытта, шушы ук студияда TMTV каналында музыкаль бейеклек командасы сезнең белән очрашуны зарыгып көтеп калачак. Әлеге минутта мин Ранил Нуриев сезнең белән сау булашам. Пока.